Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Наркотикларга каршы һәм төзәтү системасы хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Балалар өлкәннәрне юлда йөрергә өйрәтә. Әлмәтне кемнәр салган? Чупай тау инженеры турында истәлекләр. 32 ел элек илебездә наркотиклар әйләнешен контрольдә тоту бүлекчәләре барлыкка килә. Бүлекчә хезмәткәрләре наркотикларның законсыз әйләнешен һәм контрабандасын чикләү эшенең нәтиҗәләре ысуллары булган оператив профилактик операцияләр алып баралар. Бүген әлеге элеккә хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Бүген наркотиклар әйләнешен контрольдә тоту бүлекчәсе югары квалификацияле белгечләр. Аларның һөнәри белемнәре һәм тупланган тәҗрибәсе кешеләр тормышын наркотикларның һәлакәтле йогынтысыннан коткарырга мөмкинлек бирә, илдә хукук тәртибен сакларга ярдәм итә. Наша непосредственная задача – это разработка и привлечение к уголовной ответственности лиц, которые занимаются прежде всего сбытом наркотиков и хранением наркотиков, содержанием наркопритонов. Ойрат Хайруллин наркотиклар әйләнешен контрольдә тоту буенча вәкаләтле бүлек оперативнигы булып 18 ел элек эшли башлый. Бүген ул Әлмәт районы буенча наркотикларның законсыз әйләнешенә каршы көрәш бүлеге начальнигы. Нами задержано вообще отделом полиции за наркопреступление 61 лицо за 11 месяцев. Из них, связано со сбытом, выявлено 102 факта, связано со сбытом наркотиков. Наркотикларның законсыз әйләнеше бүгенге көндә бик кырыс һәм җитди җәзалана. Мәсәлән, наркотиклар сату өчен шартлы җәза каралмаган, бары тик иректән мәхрүм итү. Һөнәри бәйрәмдә Әлмәт районы буенча наркотикларның законсыз әйләнеше белән көрәш бүлеге начальнигы Ойрат Хайруллин хезмәттәшләрен котлап, наркотикларның законсыз әйләнеше белән шөгыльләнүче затларны ачыклаганда бәхет елмаюда мөһимлеген билгеләп уза. Прежде всего, выдержки, терпение. Выдержки и терпение нашим вторым половинкам, которые несут службу также вместе с нами, потому что не всегда получается приходить домой вовремя. Как у нас говорится, хотелось бы пожелать оперского фарта. Линия Хасаншина, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Якын арада Татарстанда көчле салкыннар башлануы көтелә. Шуның айдан юл хәрәкәте дәүләт инспекциясе машина йөртүчеләргә юлларда саклык чаралары арттырырга киңәш итә. Мөмкин булганда ерак сәяхәтләрдән тыелып тору сорала. Бигрәк тә салкыннан дизель ягулыгында йөрүче автомобильләр зыян күрергә мөмкин, чөнки бу төр ягулык түбән һава температурасында туңарга мөмкин. Моннан тыш аккумулятор һәм яктылык приборлары эшендә проблемалар булып авария хәленә китергә мөмкин. Салкыннар башланганда автомобильчеләр сәяхәт алдыннан транспортны җентекләп тикшерергә, аккумулятор зарядын, шиналардагы басымны һәм электриканы тикшерергә, үзләре белән җылы кием һәм аяк киеме, телефон, ягулык һәм азык-төлек запасын алырга тиеш. Китү вакыты һәм килү вакыты турында таныш белешләргә хәбәр итү хәерле. Бер сүз белән әйткәндә, юлларда сак булыгыз, үзегезне саклагыз. Юлда гадәттән тыш хәлләр килеп чыккан очракта 8-843 533 3888 номеры буенча Татарстан буенча Эчке эшләр министрлыгының дәүләт автоинспекциясенең кизү бүлегенә яисә 8-843 291 91 91 номеры буенча республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгының диспетчерлык хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә була. Юл куркынычсызлыгы балалар күзлегеннән. Әлмәттә балалар бакчалары катнашында куркынычсызлык тукталышы акциясе узды. Педагоглар, тәрбияләнүчеләр һәм балаларның әти-әниләре маршрут транспорт чаралары тукталышларын юлларда куркынычсыз хәрәкәт итүгә чакырулар белән бизәделәр. Тулырак Алсу Нуриева материалында. Вот спасибо. Хәзер главпочта, Татнефть һәм нефтче мәдәният йорты тукталышларында кул эшләре, матур рәсемнәр һәм юл билгеләре күрергә мөмкин. Шундый ысул белән якындагы балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр юл хәрәкәтендә катнашучыларны юлда игътибарлы булырга чакыра. Лучше не спешить и в гости опоздать.
Всем больницы в переломом лежать. Молодец. Безопасных дорог вам. Спасибо. Соблюдайте скоростной режим. Спасибо. Своей акцией мы призываем всех жителей нашего города, каждого участника дорожного движения быть предельно аккуратными на дорогах, особенно в зимнее время, когда раньше темнеет и ухудшаются погодные условия. И не только твердо знать, но еще и соблюдать. 54-нче балалар бакчасы мөдире Ольга Козлова сүзләренчә, балаларны юлда йөрү кагыйдәләренә кичкенәдән өйрәтергә кирәк. Һәм мондый кызыклы формадагы акцияләр балаларга алган белемнәрен ныгытырга ярдәм итә. Ул һәркемне юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә һәм киемнәрдә яктылык кайтаргыч элементлар булдырырга чакырды. Дошкольные учреждения призывают всех участников дорожного движения быть на дороге более бдительными, носить фликеры, засветись, притормози при остановке водитель. Каждый участник дорожного движения, пешеход, ребенок и взрослый обязательно должны носить световозвращающие элементы фликеры. Акция Әлмәт районы башкарма комитеты һәм мәгариф идарәсе, дәүләт автоинспекциясе һәм юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе белән берлектә оештырылды. Үз тормышын һәм тирә-юньдәге кешеләрнең тормышына җаваплы караучы гражданны тәрбияләү мондый тыгыз берләшмәдә тизрәк һәм нәтиҗәлерәк. Прикрепить к одежде фликер – это ваш телохранитель. Вы же не только водитель, но еще бываете пешеходом, поэтому мы хотим вот вам памятку вручить. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Водители, будьте внимательны на дороге! Башка темаларга колабызның төп байлыгы аның кешеләре, турыш, фидакар уңганнары, Әлмәтне таш кала итеп үстергән. Илебезнең төрле почмакларыннан кора алтын чыгарырга килгән белгечләрне, эшчеләрне турак белән тәкъмин итәргә кирәк булган. Әлеге мәсьәләнең чишелеше озак көттерми. Галимнәр Әлмәттән ерак булмаган урында таш карьера ачалар. Чупай ташыннан кала төзүче Хәлим бабай истәлеге алдагы минутларда. Әлмәт Татарстан нефтчеләре башкаласы бүген колабызда гына түгел, төбәгебездә яшәүчеләр өчен дә барлык уңайлыклар тудырылган. Һәм буларның күпчелеге республикабызның көньяк чыгышында чыгарыла торган кара алтын бәрабәренә мөмкин булды. Әлмәт эшчеләр поселогы 1953 елда кала статусы ала. Республикабыз өчен яңа булган җир асты ятмаларын үзләштерү, Әлмәткә барлык Советлар Союзыннан алган эшче көчләрне торак һәм социаль иҗтимагый объектлар белән тәэмин итү республика район җитәкчелеге каршындагы төп бурычларның берсенә әверелә. Моның өчен әлбәттә төзелеш материаллары кирәк була. Бу мәсьәләнең чишелеше колабыздан ерак түгел табылган Чупай таш карьерында табыла. Шуның бәрабәренә Әлмәт таш кала булып калкада. Төзелеш зур тизлек белән бара. Күп фатирлы йортлар белән бергә поликлиникалар, кинотеатрлар, мәктәпләр, институтлар, стадионнар үсеп чыга. Әлмәтнең таш кала булып калкуына зур өлеш кертүчеләрнең берсе Хәлим Кәрим улы Заримов. Ул 1925 елның 13 июнендә Мәмәт авылында туып үскән. Мәктәпне уңышлы тәмамлап колхозда эшли башлаган. 43 елда фронтка киткән. Үзен үрнәк итеп күрсәткән Хәлим аганың түшен орден медальләр бизи. Иң мөһиме ул сау сәламәт көенчә туган авылыннан кайтып төпләнә. Ул вакытта календар битләрендә 1951 ел. Илгә эшче көчләрнең бик кирәк дәвере. Кайту белән башлангыч сыйныфларның яшь укытучысы Әминә белән танышып гаилә кора. Шул ук елны Чупай карьераны эшкә урнаша. Хәлим ага тау инженеры булып лаеклы елга киткәнче хезмәт куя. Ярдәмче эшчедән карьера җитәкчесенә кадәр юл үтә. Ташын күрсәң дә якын, безнең Чупай ташы үтеп китәсең барыбер. Шул менә мед училище бар бит инде, драм театр, луж, менә ниләр бар. Урамнар, менә Муса Җәлил урамнары бит инде. Ленин урамнары бит инде, анда Радищева үтәм инде. Бәләкәй чакта әйтелә йөргәндә дә исемдә. Эдишлек урап йөридер дип мин инде менә бит безнең төзегән ниләр булар дип йөридер яти хәтерлим. Менә минем үземнең истә калган бу таш чыгару безнең Әлмәтне төзү өчен китмәде. Ул чит илләргә хәтле китте дип әтинең әйткәнен хәтерлим. Шу ташны чит илләргә дә җибәрделәр. Әминә апа белән Хәлим ага ике ул бер кыз тәрбияләп үстерәләр. Аларның өчесе дә гомер буе нефть сәнәгатендә хезмәт куя. Нәкъ менә алар күптән бакыйлыкка күчкән Хәлим аганың истәлекләрен бөртекләп саклый да инде. Әтиәнигә нәрсә әйтәсем килә. Алар инде тоже үзебезчә кемдә булса да балаларны үстерер өчен мал-туар белән мәшгуль булдылар. Үзләренең эшләрен яратып эшләделәр. Әти инде яшь вакыттан шул Чупай карьерына бүгенмәдә укып кайтып, шунда урнашты, бөтен гомерен шушы таш чыгару эше белән
өзінің ішіне мастер болып ішін алып барды. Ол нешіктір халықны ұйратқандыр деп ойлаймын. Ол уақытта әлі біздің мың ярымнап кіші болғандыр ол карьерда енді кіші сөзі бойынша да енді өзі де сөйлегендір. Ол уақытта московский обеспечение еді. Кейбітлерде әйтінде ол уақыт біз бәлекей шақта бір нәрсе де өктерге енді. Кейбітлерде бек ейбет нелер бұлағыр енді. Обеспечение ейбет ие. Деп айтайым енді ипиге де ерейдіреге әлі біз бәлекей шақта біз сәбітті ейбет қатырлайым. Шылай тоғы бетіңнен да тоғыдан шылай мініп түшәдірейік. Авылларны газ белән тәэмин итү чорында төзелеш техник күзәтчелек буенча баш белгеч итеп тә Хәлим ага билгеләнә. Шул вакытта иҗтимагый сәяси эшчәнлеген дә унытмый. Күп еллар халык сайлаган җирле үзәкләре депутаты була. Шупай авылында мәчет калкып чыгуда да аның өлеше зур. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Телекомпания біз время лучших наставников исеме астында бәйге уздыру турында сөйләгән идегенде. Анда катнашу өчен 13 яшьтән 18 яшькәчә егет кызлар, остаз яки укытучылар турында телефонга төшерелгән видео җибәрделәр. Җиңүчеләр яшьләр телевизион проектында алып бару мөмкинлегенә ия булачак. Сайлап алу этабында жюри әгъзаларына барлык җибәрелгән гаризалар арасыннан җиңүчеләрне сайлау җиңел булмады. Аңа карамастан нәтиҗәләр ясалды. Бүләкләү тантанасын иртәгә 7 декабрь Ваш лучший вечер тапшырында күрә алачаксыз. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.